Пәйгамбәрбез үзенең сахабәләрен кая гына җибәрсә дә, аларга кеше рәнҗетә күрмәгез, дип нәсихәт кылды. Мугаз ибн Җәбәлне Ямәнгә озатканда ул аңа: рәнҗетелгән кешенең дугасыннан саклан, чөнки аның дугасы белән Аллаһ арасында пәрдә юк, диде. Кайберәүләр үзендә булган көч-куәт белән масаеп, тормышта терәге булмаганга көчсез дип төкереп карыйлар, рәнҗетәләр. Рәнҗетелгән кешене Аллаһ үзе яклый. Рәнҗетүчесен үзе таба, тиешлесен аңа үзе бирә. Дөньяда судан коры чыгарга өйрәнгән кешеләр Аллаһының әмреннән котылып булмаслыгын белсеннәр иде. Аллаһ күрә, вакыты җиткәч күрсәтә, Аллаһны залимнәрнең кылган эшләрен күрми дип уйламагыз. Ибраһим сурасы 42-нче аят. Рәнҗетмәгез, усал сүзләр әйтеп, начар сүзне күңел күтәрмәс. Бер нахаксыз кеше рәнҗеткәннәр бер абыныр, ерак китә алмас. Сүзне әйтү җиңел, тик соңыннан үкенергә сезгә язмасын. Рәнҗү катыш тамган күз яшеннән бер Ходаем үзе сакласын. Дөнья бит бу, бер көн үзеңне дә көтмәс димә яла ягулар. Чарасызлык килеп шул чагында җаннарыңны синең агулар. Бер әйткәнче 100 кат уйла башта, онытылмый сүзнең ярасы. Пычракны бик төз тидерсәң дә, учта кала диләр карасы.